Әйелікін, туған ауылым тапсыруы сізіне Киров үлкәсі Малмыж районы Иске Юрип деген ауылдан сәлемлей. Біздің тапсыруда сіз көріп ұзған ауыллар арасында ең бұрынғы ауылларының бірсі міне Шушы болар. Шынки аның тарихы 1400-ші йыллардан оқ башланған деп есеплене. Күн көрішіне келсек, әлегіліктен тірлікшілік, егіншілік білен шұғылыңғандар ең бірінші Шушы орманлы яқларға келіп жетіп, орманнан шес тартып, кескен ағашынан йұрт салып, бұшаған жерлерді Иген, игеп, ондан соң инде тирлекчилик юнәлешенә дә кирип китеп, бүгенге көндә дә шул кәсепләреннән аерылмыйча яшиләр. Бу хакта авыл урамнарындагы менә шушындый биек капкалар да сөйләп тора. Әлеге көндә дә якынча бүтән хуҗалыкларның 80%-ында нәкъ менә шушындый капкалар. Әлбәттә инде заманалар үзгәрә тора. Авыл җирлегендә дә тирлек осраучылар кими бара, һәм җайлап кына тегендә яңа тәбәнәк матур гына Аурупаша дип әйтик инде эшләнгән капкалар да күренә. Ләкин аңа карап, әле авыл бүгенге көндә дә нык, аның хуҗалыклары нык. Һәм без моның сәбәпләрен сезнең белән бергәләп ачыкларбыз бүген. Киттек. Ирек авылы хәзер Искирине башта әле ул бер ирек кенә булган инде. Аның тарихы 1400-нче елдан исәпләнә инде безнең. 1400-нче елдан исәпләнә. Шушында килеп урнашканнар, но аларның инде беренче килеп урнашулары шушы урын дип исәпләнми инде. Берничә урын күрсәтелә. Менә Кумба дип безнең Вятка буенда инде урнашканнар башта. Аннан әкренләп алар бу якка таба күчкәннәр. Теге олылар кешеләреннән исә теге истәлекләрдән инде алсан инде алар әйтәләр инде ул вакытта елга буенда тынычсызрак тәбигат шартлары тынычсызрак һәм балалар бик күп ата торган була Вятка елгасына шул исәптән инде алар әкренләп-әкренләп шушы якка күчеп менә шушы авыл урынына урнашканнар алар Казан ханлыгы яулап алынганнан соң әлеге урманлы якларга яңа хөкүмәт, яңа тәртипләрдән читтәрәк булырга теләүчеләр дә күпләп күченә башлый. Шул чордан нишек терлекчелек белән игенчелеккә ышанып көн күрсәләр, бүген дә әлеге кәсепләрен онытмый яшиләр биредә. Мөмкинлекләр һәм масштаб кына башкача. Безнең основной ул племенной животноводство белән шөгыльләнәбез. Безнең плем репродукторбыз. Галштинский породы бойынша. И основном растениеводство белән шөгыльләнәбез. Без хәзер менә йөреп торабыз салкын торакта. Монда бит әле бу кичкенә бузаулар кем әйтәсе. Дәше төшә торган салкын ни түгелме буларга? Юк, алар тозарак булып үсәләр суыкта. Аларның авыртулары әзерәк була. Респираторный авыртулар булмый инде монда. Бүгінгі күнде ауылда төп іш сіздің қожалықта деп айтып боламыз. Шулай деп айтуға бола. Көпме кіші ішлейсіз мына қожалықтардың бүтінісін бірге алсаңыз? Біздің колхозымызда 150-ге жақын кіші ішлей. Яшьләрне қайтарып боламы бірер неше? Қайтабыз деп тұралар ма? Әллә бірер неше күнде шақырырға іздерге тура келе ме? Яшьләр көбісі бабыр кетәләр инде Қазанға, Кировқа, ішлерге, оқырға деген шекілді. Кімнәрдір қолалар ауылда да инде. Кемнәр авылны яраталар, кемнәр ничек әйтәм соң, күбес китәләр инде. Кемнәргә урын бар, эшләргә тәкъдим итәбез инде без кемнәр авылда калалар. Хезмәт хакын күп мәрәк уртача. Сыер савучылар 40 мең доллар, 40 мең артыграк та чыгайны, в среднем шулай. Зарплата колхоз буенча где-то 25-30 мең. Нык хуҗалык булу авыл халкының бер өлешен эш урыннары белән тәэмин итеп кенә калмый, эшлекле мөхиттә булдыра. Йөрәкнең эшмәкәрләре белән берлектә актив авыл халкы Бөек Ватан сугышында катнашучылар хөрмәтенә утыртылган паркны да яңартып, бер дигән ял урыны эшләп куйганнар. Барсында үзебезнең кешебездә эшләдек, бюджеттан без бер тиен дә акча тотмадык. Үзебез эшмәкәрләр булыштылар, брусчаткалар алдылар, балаларга булыштылар, алып килделәр безгә Казаннан. Казаннан буушны алып кайттылар, шуннан чис тартып, шуны җәйдек дип әйтте. Әйе, шулай булды. Буушны, ну, тиге проектны чиктә сүзләндерә тырышасын бит инде вакытта. Мен эзләп табып, шулай итеп Казан белән сөйләшеп, алар безгә ну, сүз бәйдәнгә бирделәр бу брусчатканы. Но җыелда үзебезнең эшчеләр белән
Хатын кызлар жылып, чи стартып, шулай тирип бурчаткын салын салынды. Сиз программага нәрсәгә генә карап тормыйсыз инде? Монтажда булсын әле дигәндән булсын әле. Юк, программадан бердән вакыт та озак үтә диге. Пока син программаны үтәсен әле үтәсен юк масыз да вопрос диге. Жанкра Çünkü zor şu an artık ulaşımın bulmakanda biz ana üzerimizden şmakarlar bilen papar şahabız biz ana. Bürcülka kermişe, programmalarını kötmişe, mene şundi işlerini başkarıp şağar için, avulunun işlim, her şaq yerdemge kilem deyip turgan 20 kişisi de jitedi, avul jirlige başlığa. Yaşau şartları ene şulay yaxşırdıla. Jamaat restoranlarda gadette средний чек деген әйбер бар. Теге орташа монда шуның кадәр сумга алалар деген. Шуңа карап теге ресторанның дәрәҗәсе дә билгеләнә. Мине мәхшәм җитәр микәнне дә шунда уйлап аласың. Шуңа хәерле көн. Сәлемсез. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Средний чекне сорамакчы сездән. Бу авылда сезгә килеп алучылар, дәйме? Якынча бер килеп алганда күп мәрәк суммага товар алып китәләр. Төрлесе бар. 1.5 кадар алар, 2000 кадар, 3000, 5000 кадар алар. Сез көн сайын монда ба? Йок. Каждый дни, душанбы көн килебез. Ага. Сату белән. Татарстаннан без, Шудауыннан, үзебез менә җитештерәбез, үзебезнең исәптәгән продукция беткәнче монда. Барыбер дә теге продукцияны саткан вакытта, кайда алалар, кайда алмыйлар дигәндә уйлыйсың инде. Ну алар бездән колбасалар ясаталар, хәзер алар берәр безнең продукцияны. Аты иде. Йөрек авылы бай санала ма сезнең фикерегезчә? Бой, конечно, инде мен бу йөрек авылын үземнең кем әйтмешли, мен якын гына монда шавал техникумын бетердем. Йөрекдә бу бергә укыган җигитләр бар, кызлар бар. Бик тырыш халык яши монда. Үзем дә байып беттем инде йөрекка йөрек дип әйтерлек мен инде. Ник нәрсә дип әйтәм, йөрек аркылы йөрек йөрекнең җилләре, нияре, һавалары ниткәндер инде. Кагылгандыр. Кагылгандыр безгә дә. Йөрек хәлле генә түгел, укымышлы авылда әле. 729 кеше яшәгән авылның китапханәсенә 600-дән артык кеше йөри. Биредә китапханә дә шын татар үзәге буларак эшли. Китапханәгә узган ел 90 ел булган. Әйе. Минем алай китапханәләрнең юбилейларын уздырганны бик ишеткәнем юк иде. Кайчандан башлап исәпләп барып, ни өчен шулай кадерле дә тул? Нигә? Менә ул безгә инде бу татар китабы белән эшләү инде татар чаралары уздырып эшләгән библиотекаларның Малмыж районында инде вообще тиге бүтәнләй алганда инде Киров өлкәсендә дә бер библиотека инде без. Менә шундый татар халкы белән шулай итеп эшләп төптән инде һәм менә бу Малмыж районында безнең татар кумбашында бар татар халкын Татар укучысы белән эшли торган китапханә яңа йөрек дибез инде Смәйл инде. Һәм менә безнең китапханә шуларның бөтенесенең эше белән бергә эшләп, шуларның эшләрен инде карап, булышып, аларга барып чаралар уздырып, балалар белән инде төрле-төрле акциялар уздырабыз инде. Ну, менә күбрәк инде без Тукай иҗатына багышланган, Тукай буенча күп эшлибез. Йөрекнең гел хәрәкәттә, мәшәкатьтә булуының бер сере җитәкчеләрнең авылга якын булуында дип уйлыйм. Өлкәнең мөфтие авылдашың булганда ничек эшләмисең инде? Төп безнең мәчетләребез шушы Малмыш районында, һәм инде Нукрат аланында, һәм Күлмес районында урнашу сәбәпле безнең мусульманнар Татар мусульманнары иң күп урнашкан урын шушында. Һәм шул яктан инде эшне алып баруда бу урында алып бару хәйрлерәк. Һәм инде шушылай ук әлбәттә мәчетнең эшләре безнең элегелектән менә карасак, татар байлары, татар меценатлары булган шулай бит. Әйе, бу эштә тиге юк дип әйтә алмыйбыз. Чөнки бүгенге көндә, мәсәлән, шушы Ишкерек авылында минем шушы авылга килеп урнашуымда инде сәбәпче булып инде шушы авылның колхоз рәисе Гафиулла улы Раштабыйның инде роле бик зур булды. Чөнки ул чакырткач инде шушы бер-бер гаиләле кешенең таләбе була, йорт буенча, әзер булса да хезмәт хакы буенча, ярдәм итү буенча һәм менә ул мәчетне һәр даим карап тора, ниндидер чаралар оештырсак та, бер вакытта да кире какканы юк. Мәчетне төзекләндерү булса да, шушылай итеп һәр вакытта да ярдәм итеп тора. Авылның уңай якларын күпме генә барласак та, беренче урынга барыбер эш урыннары ныклы хуҗалык булучыга. Бу яктан йөрекнең электән бәхете бар.
Muzeyde vakitte ayrıca bu avul tarihine bağışlanan fotoğrafyalarının küplüğüne ihtibar ettim. Bik tırışıp hem şen kongelden muzeyler işlegen vakitte de küp ışırakta avulunun tarihi boy bulsa da arxivlar jitip etmeske mümkün. Hem andı vakitte indi stentlarga mene ulsırda şuşanda yarak kurallar bilen işlegenler şulaytip ad jikkenler şulaytip jir sürgenler deyip gümumi koyadır çürülgen fotoğrafyalarını koyalar mene şuşulayarak bulgan indi ol deyip. Hem andı iski yörükte mene barlık fotoğrafyalar şuşu ovul kırlarında, şuşu ovulda çürülgen fotoğrafiler. Hem onlar mene kadirli, hem uzinşelikli. Onun yarar traktörü, teknikisi, otları koya da bir bulgan indi. Lekin ihtibar etseniz, onların bit her birisi yanında kişileri var. Onlar bit şuşu ovul kişileri. Falahattin Şerefiyev 1959 yılda düşkən. Düzüşüler brigadasında, Məqsud abiler, Müderris abiler, hem başkalar yol vaqtında çürüp olganlar. Bu tarihini canlandıra, hem fotoğrafiyelerinin kuplege, eligi avulunun eligilikten mine şulay aldanga bulup yaşayan kursete. Yürük, yürük, yürük diyen söz bile kuvvet belirgendir de polimindi mi yürük, yürük avulunda olar. Ne uzibiz kurgan şeyinde bugün yürükler şundan da olar yürük halk, büyük ungan, büyük bulgan, emme, mine kuptenden indi ol, belki dürüst etugildir indi ol, yürükler oy, yürükler usal olar deyleriydi. Usal kişilerin min uzun, büyük uzun yaratam, mine de usal deyler. Çünkü bulgan, ungan kişigine usal bula. Usal bulmasan, buldurup da bulmay, işlep de bulmay. Ol, benim şey bir gayet gadettir deyip olayım. Şunlar kuraya yürek halkın bir yaratam. Buldurarlar. Sizin işliler. Muhtariyat işçenliği boyunca neşe gerek olar bilen? Hizmetleştik deyip etim meyindir. Bir gayet işliyibiz hizmetleştik olar bilen. Bine Ağul Soveti bilen de biz bir gelip işliyibiz. Ondan sonra indi kalxoz reisi bilen de. Raşit bilen biz gül ilimtede durup bir gayet işliyibiz. Tatu işliyibiz. Bir-birimizde anlayıbiz. Kitapxana, avul jirligi, meşit, avtonomiyaning birleşip işlevi hem şul işlerge kumak hujalıqnın işmekarlarının daimi yerdemi. Yürüknin uğuş formulası şundan ibaret menimşe. Ul işmekarlarının özlerin kurmasak da onlar için işleri sülap tura. Mine bu işmesam avulşa, totarşa.